Hayırlı erте, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Чыгарылышыбызны рәсми хәбәрләрдән башлыйбыз. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Шиләбедә булды. Ул өлкә губернаторы Алексей Текстер белән бергә бийек шагыйрь Габдулла Тукайга һәйкәл ачу тантанасында катнашты һәм Муса Җәлил һәйкәленә дә чәчәкләр салдылар. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов торбалар прокатлау заводында да булды. Компания торба продукциясын җитештерүче дөньядагы иң ире компаниялар исемлегенә керә. Республика президенты җитештерү торбаларны эшкәртү процессы белән танышты. Автомобильләр күргәзмәсен карады. Алар арасында Алабугада чыгарыла торган Ford Transit та бар иде. Татарстан президентының Шиләбе өлкәсе губернаторы Алексей Текстер белән эшлекле очрашуда төбәк-ара хезмәттәшлек мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Шиләбе өлкәсе безнең стратегик хезмәттәшебез дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов. Бүгеннән башлап республика клиник хастаханәсендә ковид вирусы белән авыручыларны дәвалау буенча өстәмә бүлекләр ачыла. Алар сезонлы салкын тию авырулары таралган чорда медицина учрежденияләре эшчәнлеген җиңеләйтүне күздә тота. Хастаханә нинди режимда эшләячәк? Хәбәрчебез кызыксынды. Яңа бүлекләргә коронавирус чыгышы һәм шуңа бәйле патологияләре булган пациентларны урнаштыралар. Ашыгыч ярдәм машинасы китергән авыруларга шунда ук диагноз куела. Вирус бармы юкмы икәнлеген ачыклыйлар. Куда пациент на несколько часов поступает, у него берется мазок на ковид и, соответственно, в случае Яңа килгән авыруларга ковид вирусына тикшерү алына. Анализ расланмаса, ул стационарга дәвалауга урнаштырыла. Анализ уңай нәтиҗә күрсәтсә, инфекция бүлегенә җибәрелә. Авыруда ковид вирусы булу-булмауга карамастан, ул тулы медицина ярдәмен ала. Каты авырган, өстәвенә коронавирус ачыкланган пациентларга шунда ук операция ясала. Барысы да бар. Заманча җиһазлар да, табибларга саклагыч махсус киемнәр дә. Һәр кеше мөрәҗәгать иткән вакытта ашыгыч ярдәм кирәк икән кешегә, әлбәттә безнең яныбызда ашыгыч ярдәм күрсәтүче операционный кабинет бар. Анда һәр вакыт бригада хирургов, операционный медсестралар бригадасы, алар һәр вакытта әзер ярдәм итәргә. Республика клиник хастаханәсенең бай фәнни практик базасы бар. Транспорт элемтәсе уңайлы, авыруларны төрле районнардан кабул итә алалар. Коронавирусны дәвалауда да тәҗрибәләре зур. Пандемия башлануга ул беренче булып ковид госпиталенә әйләнде. Хәзер табиблар авыруларны тиешенчә дәвалауның мөһимлеген әйтәләр. Нинди яшьтә булуга карамастан, һәр авыруны тиешле бүлеккә урнаштыралар. Коронавирусы дәвалау буенча яңа бүлекләрнең ачылуы тулаем хастаханә эшчәнлегенә кире йогынты ясамаячак. Алдан билгеләнгән операцияләрне дә ясыйлар. Фанис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Илдар Галәүдинов, Татарстан яңалыклары. Октябрь аенда истәлекле даталар җитәрлек. Тиздән укытучыларның һөнәри бәйрәмнәре, өлкәннәр декадасы башланды. Шулай ук бу айдан кайбер законнарга һәм кагыйдәләргә үзгәрешләр кертелде. Аларның кайберләре белән сезне дә таныштырып үтәбез. Октябрьдән башлап барлык социаль түләүләр дә МИР картасына күчереләчәк. Булар пенсия, йөклелек буенча бала табу, бала карау, эшсезлек һәм балалар өчен айлык түләүләргә кагылам. Әгәр картаны алырга өлгермәгәнсез икән, борчылмагыз. Моны декабрь азагына кадәр эшләргә мөмкин. Сүз уңаеннан балалар өчен түләнеп килгән акчаны октябрьдә алу өчен гариза бирергә кирәк. Бу айдан федераль казнада, бюджет, автоном учреждениеларында һәм федераль дәүләт органнарында, башкарма комитетларда яки хәрби частьләрдә эшләүче бюджет хезмәткәрләренең эш хакы 3%-ка арта. Акчасын банкта саклаучылар өчен гарантиялар барлыкка килә. Банк лицензиясез калган чиракта кертемнәр тулысынча иминиятләштерелә. Әлег шундый чиракта 1 400 000 сумны кире кайтарырга мөмкин булса, хәзер исә бөтен суммага исәп тотырга мөмкин. 19 октябрьдән башлап автомобильләрегезне онлайн режимында махсус финанс платформасында иминиятләштерә аласыз. Барлык иминият компанияләре буенча бәяләрне автомат рәвештә чагыштырып булачак. Кальяннар өчен кайбер шикләүләр кертелде. Ай азагыннан кафе һәм рестораннарда кальян сату тыела. Кибетләрдә хушбуй сатып алганда хәзер маркировканы кую рәвештә эзләргә була. 1 октябрьдән ул парфюмерия өчен дә мәҗбүри. 12 октябрьдән Россия гражданлыгын алырга теләгән чит ил кешеләре һәм гражданлыгы булмаган затлар дактилоскопия теркәлү узарга тиеш. Чулпан Әмири, Татарстан яңалыклары.
Башка темаларга күчәбез. Быел Казанга хезмәт батырлыгы шәһәре дигән мактаулы исем бирелде. Башкалабызның әлеге мактаулы исемгә лаек икәнен "Чтобы помнили" хәтерләсеннәр китабы тагын бер кат раслады. Бу хакта Язучылар берлегенең Тукай клубында үткәрелгән китапны тәкъдим итү кичәсендә дә әйтелде. "Чтобы помнили" хәтерләсеннәр китабы уникаль халыкара проект. Ул Россия, Беларусь, Украина, Азербайҗан, Латвия, Германия, Израиль һәм Испания фронтовик язучыларын, яңа буын язучыларын берләштерде. Китапта тупланган сугыш һәм тынычлык темасына кагылышлы шигырьләр, проза әсәрләре халыкның батырлыгы һәм хәтере турында сөйли. Җыентыкның 42 авторы һәм тәрҗемәчеләре арасында татар әдәбияты вәкилләре дә лаеклы урын алган. Басманы тәкъдим итү кичәсендә китапларның бер өлеше Татарстан Республикасы китапханәләренә бүләк итеп бирелде. Әлеге китап, чтобы помнили, ул безнең Оренбургтагы балалар әдәбиятын яклау һәм үстерү фондының ярдәме белән чыгарылды. Менә нәкъ безгә бүгенге заманда, бүгенге вәзгыятьтә үзебезнең балаларыбызга Бөек Ватан сугышының асылын без аңлатырга тиешбез. Алар менә әлеге сугышның бүгенге тормышыбызның нәрсәләр бәрабәренә бирелгәнлеген аңлап үсәргә тиешләр. Китап презентациясы турында тулырак репортажны 6 октябрь көнне хәерле көн Татарстан тапшыруында карый аласыз. Без дәвам итәбез. Татар дәүләт филармониясында Калеп иҗат берләшмәсенең безнең җыр исемле гала концерты узды. Ул ТССРның 100 еллыгына багышланды. Йомгаклау концертында Филүс Кахиров, Эльмира Калимуллина, Алина Шәрбҗанова, Илүсә Хуҗина, Артур Исламов һәм башка танылган җырчылар катнашты. Узган ел старт алган безнең җыр лабораториясе барыннан да элек үзен сәнгатькә багышлаган яшьләр өчен иҗат мөхите булдыруга, яңа җыр композициялар иҗат итүгә һәм милли җыр фондын тулыландыруга юнәлдерелде. Иҗади лаборатория 4 этапта узды. Безнең җыр проекты минем өчен үзенең уникальлеге белән бик аермалы булып калды. Минем күңелемдә, чөнки ул башка җыр фестивальләрдән нәрсәсе белән аерылды. Монда шуңа салдырып, композиторлар, шагыйрьләр нинди темага язачакларын, кем өчен язачакларын белмәделәр. Һәм менә бу проект шунысы белән уникаль булды. Безнең җыр гала концерттан тулырак язманы 9 октябрьдә хәерле көн Татарстан тапшыруында карый аласыз. Иртәгә 3 октябрьдә татар халкының легендар җырчысы Илһам Шакиров истәлегенә мемориаль такта ачыла. Мемориаль такта Казанның Николаев урамындагы 5-нче йорт диварына куелган. Җырчы бу йортта 1975 елдан 2005 елга кадәр яшәде. Тантаналы чарада рәсми затлар, татар филармониясе артистлары һәм хезмәткәрләре, сәхнәдәшләре, күренекле җәмәгать эшлеклеләре, театр артистлары, язучылар катнашуы көтелә. Чара иртәгә 3 октябрьдә көндезге сәгать 12-дә башлана. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Бүген бөтен дөнья елмаю көне. Барыгызга да шатланып, елмаеп яшәргә язсын. Мин Чулпан Амери бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз.